Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Басуларда кызу урак истем. Хоккейчылар быраулау жайланмаларын үйрәнә. Картиналар галереясында Әлмәт рәссамы Вячеслав Терентьев күргәзмәсе ачылды. Район басуларында кызу урак исте. Бу сезонда авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре язын чәчелгән 40 мең гектар мәйданга бер төрле культураларны җыеп алырга тиеш. Бу кызгек будай, арыш, язгы будай, арпа. Моңа истеп әле кайбер хуҗалыклар 3300 гектарда бер төккә дип кукурузда чәчкән булган. Тик язгы кырау шуңа истеп корылык нәтиҗәсендә аның 1800 гектары харап булган. Урып җыю компаниясе хакында тулырак Рәдифә Нигманова материалында. Быел авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре зур уңышка әлбәттә өмет тә итмәде. Мисал өчен Токарликово җәмгыятендә менә шушы арпа гына да узган ел гектарыннан 50 центнердан артык уңыш биргән. Быел исә бу саннар 2 тапкырга кимрәк. Токарликов исемендәге җәмгыять район хуҗалыклары арасында иң зурларының берсе. Биредә бертөкле культураларны гына да бик зур мәйданнарда игәләр. Урып җыю эшләренә быел 19 июльдә керешкәннәр. 2 атна дәвамында башта көзге будайны җыю үстендә эшләгән булсалар, аны кичектереп торып арпага төшәсе иткәннәр. Шулай итеп бүгенгә биредә чәчелгән мәйданнарның 30% артыгы җыеп та өлгерелгән. Средняя урожайность по убранным это где-то 21 центнер пока у нас дает ячмень. В районе 26-27. Ну, поля разные, есть и менее 20, есть и более 30. Этот год такой уникальный, что помимо отсутствия дождей, еще весной были заморозки сильные, и часть ячменя, некоторые поля очень сильно пострадали, но мы пересеивать их не стали. Они как бы восстановились, но на восстановление потратили очень много сил. Киләсе ел уңышы өчен хуҗалыкта 2000 гектар мәйданда көзге будай, шуңа өстәп 250 гектар чамасы көзге арыш чәчәргә планлаштырып торалар. Анысына да нибары 2 атна вакыт калып бара. Шуңа күрә якын арада механизаторлар да җир эшкәртүгә керешәчәк. У нас на данный момент 12 комбайнов, соответственно 12 комбайнов в поле, но периодически ломаются. Не каждый день они все в работе, но ремонтируются, выходим 12 комбайнов. И буквально завтра выходит еще 3 новых комбайна, тоже мы приобрели в этом году через Росагролизинг. И они вот сегодня как раз собираются, завтра они выходят в поле. Мы их очень ждем. Уракка кадәр хуҗалыкта азык әзерләү белән шөгыльләнгәннәр. Бу вакытка 1700 тонна люцерна сенажы, 400 тоннадан артык суданка сенажы салырга мөмкин булган. Сөт җитештерүдә махсуслашкан хуҗалыкка бу кыш чыгарга әлбәттә җитми. Бәхеткә 2 елга җитешле азыкны узган елда ук әзерләп куйган булганнар. Кукурузда быел уңышы белән сөендерми. Шулай да силос өчен күпмедер чимал булачак ди хуҗалык директоры Рәдифә Нигманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Дәвам итәбез. Лениногорск нефть газ чыгару идарәсе эш автовокзалында мактаулы хезмәт вакытларын эш урыннарына җибәрү тантанасын үткәрде. Очрашу 13 цех вәкилләрен Татарстан һәм Россиянең мактаулы нефтчеләрен, күп еллык тәҗрибәсе булган хезмәткәрләрне, активистларны, компания җитәкчелеген һәм ветераннарны берләштерде. Әлеге гадәт Лениногорск җирендә салынган һәм Татарстан нефтчеләре тарафыннан үткәндәге бөек казанышлар истәлегенә һәм киләчәктә аларның лаеклы дәвам итүен билгеләп үтү уңайыннан кабул ителгән. Гомуми эшкә үзелешен керткән буыннарга хөрмәт йөзеннән бүгенге мактау вакыты Татарстан Республикасында нефть ятмаларын эшкәртүгә 80 ел тулуга һәм Ромашкин ятмасы ачылуга 75 ел тулуга багышлана. Бу беренче ачыклыкларны искә алу гына түгел, киләчәк казанышларын да билгеләү. Хоккейчы каскаларын нефтчеләрнекенә алыштырдылар. Әлбәттә җәй көне Ак Барс һәм Нефтяник хоккей клубларының иптәшләрчә матч алдыннан үткәрелә торган гадәт буенча Казанның Барс һәм Әлмәтнең Нефтяник хоккей командалары Татнефть компаниясенең Быраулар җайланмаларына экскурсиягә барды. Казан кунаклары һәм Әлмәт спортчылары белән Лина Хәсәншинада аралашып кайтты. Также на данном объекте все работы производятся согласно проектных данных на всех РД.
2 августта бұролаушыларға қунаққа нефтяне һәм барс хоккейшылары келді. Спортшыларға қорқынышсызлық техникасы бойынша инструктаж үткәрелді, соқлық шлемнары, перчаткалар берілді һәм нефть скважиналары бұролауның бүтін процессын күрсәттеләр. Жер астында нефть елгасы юклыгын аңлаттылар. Насыщенная, вот как раз это вот нефтяная порода. Вот в жидком виде он так выглядит, да? Но под землей нефть находится вот в таких твердых образцах. Спортшылар жойланма белән дә тоштылар. Браулау хоккейчыларда зур кызыксыну уятты һәм күп санлы сораулар тудырды. Впервые на буровой, очень круто все. Видно, как тяжело добывать нефть. Очень интересно. Вот. В общем, только такие хорошие впечатления. Хотим вообще все здесь присутствующие сказать спасибо, то, что да, сделали такой турне такое для нас, да, это полезно. Ринат Валиев нефтяник командасы сакчысы. Бүген исә ул нефть сәнәгате эксперты сыман браулаучылар һәм хоккейчылар хезмәтен чагыштырып карый. Каждый трудится в своей деятельности. Вот. У нас, естественно, это на льду. Нужно, так сказать, тренироваться. Это там, бросать шайбу, знаешь, бегать, прыгать. Как раз сейчас идут сборы летние. Вот. У них тут это все скважины, это все очень такой тяжелый процесс. Вот. А особенно интересно увидеть это все изнутри. Экскурсия тамамлангач 2005-2011 елларда Ок Барс хоккей командасы составында чыгыш ясаган Барсның баш тренеры Александр Степанов үзенең тәэсирләре белән уртаклашты. Ул мондый экскурсияләр мөһим һәм кирәк дип саный. Очень понравилась команда, которая нам провела экскурсию, да, понравился сам объект. Наконец-то там и мы, и ребята будем понимать, откуда все берется, как происходит, как добывается нефть, как все это строится, как тяжело это все переводится, как это все делается. Поэтому погода хорошая, настроение отличное, прекрасный объект. Желаю только ребятам здесь, чтобы у них легкая нефть добывалась. Браулаучыларда экскурсиядан соң Ок Барс һәм нефтяник хоккей клублары командаларының иптәшләрчә матчы узды. Әлмәт командасы өчен сезон арасында 3нче матч юбилейный спорт сарае бузында узды. Нефтяник һәм Барс хоккей командалары матчы кунакларның исәпне ачуыннан башланды. Беренче 20 минут тәмамланганчы Кирилл Крутов казанлылар капкасына алка кертеп, боз хуҗалары тигезлек урнаштыра. Икенче периодта Данила Курков һәм Артур Бровкин нәтиҗәле була. Казанлы Адель Булатов 3-2 исәбен урнаштыра. Казанның Барс һәм Әлмәтнең нефтяник хоккей командалары очрашуы боз хуҗалары җиңүе белән тәмамлана. Иртәгә 4 августта юбилейный боз сараенда Казанның Ок Барс командасы белән иптәшләрчә уен узачак. Хоккейчылар тулы трибуналар көтә һәм һәркемне хоккейга чакырып кала. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә креатив индустрияләрнең җәйге мәктәбе старт алды. Бирдә чакырылган белгечләр үз идеяләрен дөрес итеп алга этәрергә һәм аларны район кысаларында тормышка ашырга өйрәтәчәк. Очрашу барышында шәһәр һәм районның төрле идарәләрендә яшәүчеләр һәм хезмәткәрләр катнашты. Төп игътибар мәдәни мирасын саклауга юнәлтелгән. Барлык сменалар нәтиҗәләре буенча катнашучыларга креатив шәһәр җәйге сменасын узу турында сертификатлар тапшырылачак. На основе вот этих всех идей придумают какую-то новую выставку, например, какое-то креативное решение от дизайна до того, что должно в этой выставке находиться, какие события должны в городе происходить в рамках, например, какого-нибудь фестиваля. Вот, то есть в рамках завтрашнего дня коллеги прямо будут такими продюсерами фестиваля, продюсерами события и будут поэтапно расписывать, какие задачи это событие должно выполнить, кто целевая аудитория такого события и из чего оно должно состоять, чтобы оно было успешным, чтобы оно как раз привлекло внимание жителей города и гостей. Калабызның картиналар галереясында Вячеслав Терентьевның «Река За и окрестности» дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Ул Татарстан Республикасы Рәссамнар союзы әгъзасының 55 яшьлек юбилеена багышланган. 50-гә якын акрил һәм май техникасында ясалган картинаны Лина Хәсәншина да күреп кайтты.
Вячеслав Терентьев 2007 елдан Республикабыз рәссамнар бірлігі ағзасы. Йоқташыбыз әйдәп барушы рәссамнарның бірсі, график композициялар авторы. Вячеслав Терентьевның көпшілік ішлері пейзажлар һәм иллюстрациялар. Күргәзмәдә Кукамай картинасы да бар. Ул әнинең әнисе дигәнне аңлата һәм 2023 елда Артсабантуй бәйгесендә рәссамга 3нче урынны бүләк итә. Быел рәссам үзенең 55 яшын билгеләп үтә. Шул уңайдан Вячеслав Терентьев юбилейны күргәзмә белән бәйрәм итәргә була. Дусларын һәм танышларын чакыра. Күргәзмә Зәй елгасы һәм аның тирәлеге дип атала. Ул географияны гына түгел, рәссамның автобиографиясен дә чагылдыра. Вся моя жизнь связана с Альметьевском и Заинском. То есть родился я в Альметьевске, а все лето, все каникулы всегда проводил в Заинской бабушке. То есть и здесь Зай, там Зай, и Зай, всегда он рядом со мной. И все, что у меня происходит в жизни, вот все это рядом с Заем. Вячеслав Терентьев туган ягын данлаучы кеше. Аның эшләренең күбесе Зәй һәм Әлмәт районнары пейзажлары. Биредә төрле еллардагы картиналарда шәһәребез урамнарында фотосурәт кебек сурәтләнгән. Юбиляр Вячеслав Терентьев белән очрашуга килгән кунаклар арасында курсташлары да бар. Его много работ присутствует в нашей Татнефти. Не одну работу они его приобрели. Его работы также есть и в Германии, тоже, о чем он тоже молчит. Вячеслав Терентьев күбрәк майлы буяулар белән яза. 20 елга якын акрил белән эш тәҗрибәсе дә бар. Аның эшләрен Әлмәт картиналар галереясында 31 августка кадәр күрергә мөмкин булачак. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалкар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.